Бүтін дүния почта күні оңайыннан Татарстан Милли музейі музейдан хат жибер деп аталған акциясында катнашырга чакыра. Ул 10 октябрьгә кадәр дәвам итә. Музейдан туганнарга, дусларга хат җибәрергә мөмкин. Халыкара почта көне уңайыннан оештырылган кызыклы чарадан хәбәрчебез әзерләгән репортаж. Күптен күп, шоқтын шоқ сәлемнәр юллап, хәл-әхвәлләр сорашып, күңел җылысын биреп, хат язу үзе бер рәхәт гамәл. Татарстан Милли музее әлеге матур гадәтне яңартып, хат алышу акциясын оештырды. Чара Татарстан почтасы белән берлектә үткәрелә. Я написала это письмо первый раз. Мин бүген беренче тапкыр кулдан хат яздым. Хатны нимә юлладым. Түземсезлек белән аннан җавап көтәчәкмен. Музейга килүчеләр хат язу тарихы белән танышты. Почта маркалары тарихыннан лекция тыңлады. Что такое марки, как они появились, зачем они нужны? Әлеге лекцияда мин почта маркалары ничек килеп чыккан, ул нәрсәгә кирәк, хәзер аның нинди төрләре бар, менә шундыйрак сорауларга җавап бирдем. Бүгенге мәгълүмат чорында кешеләр барыбер дә хатлар алыша. Гадәттә бәйрәмгә открыткалар җибәрәләр. Армия сафларында хезмәт итүчеләргә дә хат җибәрәләр. Әлбәттә, мондый хатны алу, аның җылысын тою күпкә кадерлерәк. Цель акции. Акцияның төп максаты кешеләрне хат язарга өндәү. Көтмәгәндә якын кешеңнән кулыңа хат килеп ирешү әйтеп бетергесез хис кичерешләр бүләк итә. Музейдан хат җибәрү акциясына һәр теләүче кушыла ала. Чара 10 октябрьгә кадәр дәвам итә. Озлия Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.